Исәнмесез, кадерле укучылар. Чираттагы дәресебезнең практик өлешен башлап җибәрәбез. Һәм беренче эш итеп, әйдәгез сезгә экраннарда күрсәтелгән макетны җыеп карыйк. Биредә безгә кирәк була 2 светодиод, 2-220 Ом каршылыклы резистор, 1 реостат һәм үткәргечләр. Светодиодның аноды озынрак аяклары тоташа реостатка, катод аякларына тоташа резисторлар. Резисторларга тоташтырабыз минус тамгалы чыганак челтәрен, реостатның 3нче контактына тоташабыз плюс тамгалы чыганак челтәрен. Чыганакның көчәнеше 4,5 вольт. Рәхим итегез. Әгәр дә макет дөрес җыелган булса, безнең светодиодлар яна башларга тиеш. Үзегез өчен тәҗрибә ясап карагыз. Реостатның телчеген бер юнәлештә борсагыз, сезнең бер светодиод яктыра янарга тиеш, ә икенче юнәлештә борсагыз, икенче светодиод яктыра янарга тиеш. Ә инде нәрсәдер дөрес булмаса, теге яки бу лампочка янмаска мөмкин. Бу очракта игътибар итегез. Үзара тоташырга тиешле контактлар бер юлда урнаштымы икән? Сезнең резисторларның каршылыгы дөрес сайланганмы? Буны исә без аларның корпусларына төшерелгән сызыкларның төсләреннән беләбез. Шулай ук светодиодларның анод һәм катод яклары буталмаганмы? Кыскарак ягы димәк безнең минус, озынрак ягы ул плюс. Бу урыннарга шулай ук тагын бер кат игътибар итегез һәм үзегезнең хаталарыгызны төзәтегез. Дәвам итәбез һәм сезнең игътибарыгызга яна 2 макет. Бу схемаларны без узган дәресләрдә карап үттек, ә хәзер аны әйдәгез бергәләп җыеп карыйк. Исегезгә төшерәм, безнең бер схема якты шартларда яна, ә икенче схема безнең караңгыга урнаштыргач яна, ә якты шартларда ул үзеннән-үзе сүнә. Игътибар итегез. Икенче макетта кулланылган резистор 10 кОм каршылыкка ия. Аның корпусында кара һәм кишер сары төсләр бар. Киләсе биттә икенче схеманың зур макетта башкарылышын күрә аласыз. Өстәмә элемент буларак биредә реостат кулланылган. Бу һәм алда күрсәтеләчәк тагын бер схемада реостатның торышын үзгәртеп, макетның төрле яктылык шартларында яначакмы яисә сүнәчәкме икәнен көйләргә мөмкин. Үзегезгә тәҗрибә ясап, макетны җыеп, тикшереп карагыз. Хөрмәтле укучылар, шулай итеп без сезнең белән фоторезистор һәм реостат белән танышып үттек. Әлеге элементларны кулланып берничә макет җыеп карадык һәм аларны ничек кулланырга кирәк икәнен өйрәндек. Әгәр дә сезнең сорауларыгыз калган булса, сез аларны Татарча онлайн мәктәпнең YouTube каналында әлеге видеога комментарийлар рәвешендә яза аласыз. Хәзергә исә мин сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз.